Барлык мактауларыбыз, улуклауларыбыз, хәмд сәнәләребез, шөкрләребез безне юктан бар кылып, камил затлы итеп, кыяфәтле итеп яратып, үзенең иман нуры белән балкытып, үзенең рәхмәте белән җәннәткә кертүче, ачу белән җәһәннәмгә салучы, юклыктан балыкны бирүче, киендерүче, ашатучы, бөтен дөньяның Раббысы Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд сәнәләребез ирешә иде. Сөйкле Расулыбыз, Әкрамыбыз, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга салаватларыбыз, сәламнәребез ирешеп, безгә аның артыннан иярүчеләр булып, аның өммәтеннән булып, аның шәфаәтенә йомшарырга насип итсә иде. Мин шаһид итәмен, Аллаһ Тәала бар, Аллаһ Тәала бер, һәм Аллаһ Тәаләдән башка илаһи зат юк. Һәм аның сөйкле Расулы Пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллам. Мин шаһид итәмен, Аллаһ Субханаһу ва Тааля сөйкле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга ирештергән һәммә йөк, вазифа, эш Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллам адәм балаларына ирештерде. Һәм үзендә бер ноктада бер сүз дә яшереп калдырмады, һәм үзеннән бер сүз дә кушмады. Бүген җомга көн. Һәм җомга булгачлан соң инде вәгазь көне. Нинди тема дип уйлаганда бу җомгага нәрсә турында гына уйламасак, нәрсә турында уйласам да, нәрсә турында гына теләсәм дә шигырьгә бик күп булды. Беренчедән инде әлбәттә Рәҗәб ае килүе. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям да Рәҗәб ае килгәчтән соң дуа кыла торган булган. Аллаһумма барик лана шахри Рәҗәб ва Шәгъбан ва балигъна шәһру Рамадан. Я Раббым, Рәҗәб белән Шәгъбан аен минем өчен бәрәкәтле, плодоносный, благодатный ит. Һәм Рамазан аена хәтле җанымны тәнемдә саклап кал. Аллаһ дай блага месяца Рәҗәб и Шәгъбан и дай даже месяца Рамадан дип Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сорап калган. Һәм һичшиксез Рәҗәб ае безнең өчен улуг хөрмәткә ия булган, игътибарга лаек булган ай. Бу айны безгә Рамазан аена әзерләнү вакыты. Шулай ук шушы улуг нимәттән кала, менә күргән мәчеткә кергәндә күргәнсездер, сул якта әлхәмдүлилләһ бер вакытны булды. Каршы тартып кына икенче вакытны, фундамент өченче вакытны кирпечләр, инде киләсе вакытта иншаллаһ тәала диварлар, стеналар басып торыр, өченчесендә килгәндә иншаллаһ тәала шелтер сулар агылыр. Дүртенчесендә килгәндә иншаллаһ тәала инде халык шушы чишмәгә, шушы суга килеп алырлар. Нинди улуг нигъмәт, нинди зур безнең өчен Аллаһ тәаләдән бүләк. Халыкка үзенең мохтаҗлыгының икенче урында, һавадан соң су, икенче безнең мохтаҗлыгыбыз, нәрсәсез яши алмыйбыз. Халыкка шушы суны җибәрү, бирү. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен кабул итеп, садака җария ирешү. Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә бу дөньяда да, киләсе дөньяда да ирештерү. Нинди зур ниғмәткә Аллаһ Тәалә безгә насип итәчәк шушы мәхәлләбезгә, шушы бистәбезгә. Андагы катнашырга теләүчеләр, әлхәмдүлилләһ, нинди кешеләр, садака бирүчеләр, төзүчеләр, ирештерүчеләр, Мордовияда хәтле шалтыраталар. Әлхәмдүлилләһ, бу эштә бөтен кешенең дә катнашасы килә, төзисе килә, эшлисе килә. Христиан диненә дә катнашалар, урыс диненә дә катнашалар, татарлар да бик күп катнашалар. Әлхәмдүлилләһ, бөтенебез бергә гүзәл итеп шулай эшләргә Аллаһ Тәалә насыйп итсен. Нинди зур ниғмәт. Шулай өстеннән безнең менә без аны сөйләп торсак та, менә монда кергәндә күренеп тора, картинкасы, сурәте. Без аны икенче дивендә шушы киләсе төзелеш мәчетебезнең эшләре дә бара, алга бара. Ягъни менә инде безнең шушы центр духовный, урысча әйткәндә, центр развития духовно-нравственной культуры, рух ва әдәп үстерү үзәге, киләчәк мәчетебезнең эшләре алып барыла. Ягъни инде архитекторга тулысы белән без үзенең хакын бирдек. Әлхәмдүлилләһ, хакын түләй алдык. Ул безгә зур скидка белән, зур Алла ризалыгы өчен эшләп 140 меңгә генә аны эшлим диде. Менә ул акчаны без әлхәмдүлилләһ бүген биреп бетердек. Инде ул да үзендә калмый, инде менә шушы беренче үзенең сурәтен, ничек ул була, ничек ул, ничә этаж тора, ничек кыяфәте аның якынча була, үзенең тәкъдимен җиткерде. Ягъни ул эштә бара, инвесторлар белән дә күрешеп алдык, беренче мәртәбә булса да. Ягъни застройщиклар белән дә сөйләшеп алдык. Әлхәмдүлилләһ, ул эштә алып барыла. Ягъни нинди зур ниғмәт белән безне Аллаһ
Аллаһ Тәала ниғмәтләндереп тора. Һәр вакытта эшебез, әлхәмдүлилләһ, алга бара. Менә шул ниғмәтләрне караганда да, аның өстенә әле без беләбез, менә җыелдык, әлхәмдүлилләһ, җылы мәчетләргә, матур шушы салынган, бурадан ясалган җылы мәчетләргә намаз укучыларыбыз, гыйбадәт тотучылар, ураза тотучыларыбыз, Аллаһка шөкер итүчеләрбез, балаларга хәерле тәрбия бирүчеләрбез, изгелек таратучыларыбыз, распространяющие благо, распространяющие лучшее слово Всевышнего Аллаха. Шушы бу тормышта мы хотим стать именно этими продолжающими пути посланника Аллаха Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. Ягъни зур ниғмәт. Шуның белән, ягъни Аллаһ ниғмәтләренең шушының берсе бөтенесен үзендә, шушы Аллаһ белән бүләкләрен үзендә алып торучы, ул әлбәттә зур ниғмәт Аллаһ Тәаләнең иман бирүе. Моннан да зур ниғмәт, моннан да зур бүләк безгә юк. Иман шушы эшләргә этәрүче. Иман Аллаһ Тәаләнең бүләге аркасында шушы без зур Аллаһ Тәалә рәхмәтенә ирешүче, сәбәпче. Инде без бүгенге көндә шундый улуг Аллаһ Тәаләнең рәхмәт төшкән адәмнәреннән. Ләкин менә инде күпме вакыт безнең үтте. Вакыт намаз, гыйбадәт укуларыннан, иман килүеннән вакыт күпме үтте. Тора-бара вакыт үткәчтән соң бу адәм баласы күп ниғмәтләр алганнан соң йөрәкләре суына ул ниғмәткә. Чөнки ул даимчылык рәвештә үтәлә. Һәр вакытта ул була. Намаз укыйбыз һәр көнне 5 тапкыр, тәһарәт алабыз, гыйбадәт кылабыз, ураза тотабыз һәр елны. Бу бит зур ниғмәт Аллаһ Тәаләгә шөкер кыла белү, Аллаһ Тәалә кушкан эшләү булу. Аллаһ Тәалә безне бит сайлап алды. Исегезгә төшерсәк, әгәр дә безгә Аллаһ Тәалә безне сайлап алмаган булса, иман юлы белән итмәгән булса, если бы Всевышний Аллаһ Тәалә не избрал нас, чтобы мы стали из числа мусульман, менә бу вакытта без нәрсә эшләп утырган булыр идек? Намаз уку урынына нәрсә кылган булыр идек? Ураза тоту урынына нәрсә эшләгән тоткан булыр идек? Чишмә төзер идек микән? Мәчетләр салыр идек микән? Халыкның мәнфәгате турында, халыкның нуждасы турында уйлар идек микән? Искә төшерик, 1 Рамазан айларын ураза тотканнарыбызны. Искә төшерик, 1 тапкыр намазга басканнарыбызны. Искә төшерик, ничек 1 тапкыр Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында үзебезнең 1 яшьләребезне агызганыбызны. Ни өчен ул шундай истә калырлык булды? Ни өчен шушы 1 намазлар, уразалар, гыйбадәтләр, 1 яшьләр истә калырлык булды? Почему же они запомнились, наши первые намазы, наши первые посты, наши первые слезы на пути Аллаха? Чөнки без ихласлык белән Аллаһ Тәаләнең ниғмәтенең чынбарлыкта инде зурлыгын тойдык. Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу сүзләрендә хәзер самая сладость ислама, самая сладость истины после самой худшей жизни. Шайбы? Ягъни син тормышның иң төбен белгәннән соң, иң күтәренкегә иңгәшән Аллаһ Тәалә юлда баскачтан соң ләззәтне белүчесе нәкъ шушы кеше. Он лучше знает шушы кешене. Менә бездә әгәр дә ислам дине Аллаһ Тәалә безгә бу улуг ниғмәтне, ислам, иман динен, иманны бирмәгән булса, без балаларыбызга яхшылыкны, изгелекне өйрәтер урынына начар үрнәк, начар эш, начар әйберләргә өйрәтер идек. Намаз урынына бозыклык күрсәтер идек, изгелек эшләр урынына бозыклык таратыр идек. Чишмә турында, мәчет турында кичтә уйламас идек. Искә төшерик, безнең бу юлда безгә ничек Аллаһ Тәаләнең басканнарыбызның Аллаһ Тәалә нинди олуг бүләкләренә. Моны тагында, менә бөтенебез дә все знаем историю ислама, времена джахилии. Ягъни до ислама, ислам дине Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям арабьләргә килгәнче, арабьләр кыз балаларны нишләтәри? Комга күмәләр. Чөнки кыз баланың хөрмәте булмады. Кыз бала ул барып тик алар уйладылар, ул икенче ирнең колы гына була, әти кешегә ул бернинди файда китерми ди. Һәм шуңа күрә алар нишләри? Кызларны исән килеш комга күмү гадәте бар иде.
Ол телешпиатин не только у арабов, не только у них. Крепостное право вакытында Россияда, Русияда тоже булды. Кызларны батырдылар, ниттеләр. Потому что ол вакытта малай кешегә генә бирәләр җир. Землю давали только мужчинам. Девочкам не давали женщинам. Шуңа күрә бездә дә Русия империя вакытында кызларны хөрмәт итмәделәр. Җырак китергә түгел. Инде без бүген уйлыйбыз, бүген үзебезне, нинди без цивилизованный халык, андый дәһшәтлек, такого уже невежества нет среди нас, дип әйтәбез. Мы уже цивилизованный уйлыйбыз. Әмма дә ләкин ул шулык түгелме дисең менә бу абортлар? Шулык түгелме дисең бу менә бу балаларны үтерү? Мин бу ни өчен чагыштырамын? Чөнки әгәр ислам дине, иман дине булмаса, хак дин булмаса, без һаман да шушы невежество шурында. Әгәр без динебезне хөрмәт итмәсәк, иман юлына басмасак, Аллаһ Тәала бу бүләк бирмәсә, без һаман шушы шулдәге яшәгән гарәпләр, исламсыз, динсез яшәгән гарәпләр шикелле. Шушы борынгы заманда крепостное правода шикелле. Мужик, мужчина ничек анда әйтәләр. Менә Аллаһ Тәаланың бу биргән безгә нигъмәте. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de de "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Elem ye'enillezîne âmenû en tekhşâ kulûbuhum li zikrillah." Alla jitmedi misin? Vakit yüreklerini Allah Teala'nı esке düşürgende uyatırga, смягчить сердца. Разве не пришло время для верующих, чтобы смягчить свои сердца при упоминании, при зикре Всевышнего Аллаха? Ни өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә? Чөнки менә без хәзерге вакытта гыйбадәттә без иман әһелләре дибез. Без шундый зур ниғмәттә яшибез. Намаз, ураза, гыйбадәт, изгелек тарату. Әмма дә ләкин Аллаһ Тааля безне барыбер упрекает. Мәсәлән, разве не пришло ди сезгә ди Аллаһны искә төшергәндә йөрәкләрегезне уятырга? Почему? Потому что без намаз укып, инде күп вакытлар үткәннән соң шушы ниғмәтләрнең кыйммәтлеген оныттык. Namaz автомат biləsiz нәрсә ул, әйт. Кем белә намаз автомат нәрсә икән? Күбебез белә автомат намаз. Ягъни намаз вакытында ничә рәкъат икәнен искә төшерә алмыйсың. Нинди намаз укыганын искә төшерә алмыйсың. Укыдың юкмы икән искә төшерә алмыйсың. Ни өчен? Чөнки намаз автомат иде. Ник каян килде бу? Хәтереңдәме беренче намаз һәм бүгенге намазыңның аермасы? Хәтерегездәме беренче ураза тоту һәм бүгенге көндәге ураза тоту? Ни өчен? Чөнки шушы ниғмәтләрне без сыйынып, без инде аның кыйммәтлелеген оныттык. Шуннан Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә дәвам итә. "Ва ма назала минал хакка ва ла яхкуну каллазина утул китаб min qablikum fatala alayhim al-amada faqasat qulubuhum." Пусть не станут они подобны тем, кому ранее было дано Писание, чьи сердца почерствели по прошествию долгого времени. Аллах Субхану ва Тааля нәрсә бу аятта? Пусть не почерствеют ваши сердца из-за того, что было дано в большое время нигмата. Яни намаз укып, ураза тотып, гыйбадат кылып, күп вакытлар үткәннән соң ошамагыз сезгә хәтле булган халыклар кебек. Не уподобляйтесь им. Ничен? Чөнки вакыт үтә торып, у них сердца почерствели. Уже гыйбадәтләре тәмамланды. Алар булган зикрләрен ташладылар. Үзләренең диннәрен алыштыра башладылар, алмаштыра башладылар. Яһудилар ва насаралар турында сүз китерелә. Ягъни бу бит авыру. Синдә булган ниғмәтне онытып, Аллаһ Тәала биргән ниғмәтне онытып, аларны как будто данные, как будто так и должно быть итеп кабул итү. Теряется нәрсәсе? Кыйммәтлелеге теряется. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әллә бездән сорый, разве не пришло смягчить наши сердца ди? Зикр, Аллаһ Тәала зикр иткәндә. Менә хәзер Коръән укыганда, гыйбадат кылганда безнең йөрәкләребез нинди халәттә? Когда телефон яшьләрдә, когда телефонда утырасыз, хәзер утырабыз бөтенебездә, интернетта, нидә, сайтларда, теге TikTok, YouTube'та булай итеп. Коръән укый.
Әллә тыңлыйсың, әллә юк, икенчесе кешенең кызыграк, машина турында кызык, машина турында карыйсың, табыр дәсең, Коръән укый, или хадис сөйләй бер хәзрәт, или нәрсә, юк. Кызык түгел, икенчесен үзенең кызыклыгын эзлисең. Ягъни, йөрәкләребез нишләде? Караңгылыкта. Йөрәкләребез Аллаһ Тәгалә турында сөйләшкән, әйткән сүз турында тыңлыйсыбыз килми. Ә сөйләсә тыңласалар да, йөрәкләребез йоклый, гафләттә. Һәм нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахырдан соң безгә фәкәтиру минһу фасикун. Күбесе аларның ди, нинди гөнаһлы, грешниклар ди. Большинство из них грешники. Нәкъ бу безнең турында әйтелмиме? Без дә бүген намаз укыйбыз, гыйбадәт кылабыз. Һәм менә шушы вакыт инде беренче намазыбыз, беренче гыйбадәткә килгәннән соң күп вакытлар аркасында үтеп, инде бүген бәлкем җомгада да йоклап утырабыз. Бәлкем җомгада да без инде бүген телефон белән уйнап утырабыз. Без дә табу килеп җитәбез, что җомгада безнең өчен ул бары тик бер вакыйга гына. Ягъни безнең йөрәкләребез бүгенге көндә йоклый. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бу аятларда сөйли. Соңыннан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ниса сурасында безгә әйтә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһың белән ант итәм. Алар мөэминнәр булмаслар, никогда они не станут мөэминами, уверовавшими. Сине үзенең бөтен низакларында хаким итеп сайламыйча, пока они не выберут для тебя, чтобы ты судил между ними, чтобы они выбрали тебя судьей итеп сайлаганнар. Һәм шул тик хәтле йөрәкләре синең әйткәннән соң после принятия решения Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, чтобы сердца соглашались. Йөрәкләрдә бер нидә кагу, карап каршы булмый, булмас до тех пор. Һәм тулысы белән за тобой последуют. Полностью подчинение пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям. То есть они не уверены до тех пор, пока не изберут пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям судьей между всеми своими делами, и сердца должны быть успокоены и полностью должны полностью принять решение пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. И после этого только они будут уверовавшими. Ни өчен мин сезгә бу аят турында әйттем? Чөнки менә бу беренче безнең намазларыбызны, гыйбадәтләребезне, шундый ихласлыгыбызны саклап калу өчен менә бу дәрәҗәгә күтәрергә кирәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзенә эшләгән эшеннән соң йөрәкләребез тулысы белән тыныч, тулысы белән аның артыннан иярергә тиеш. Беспрекословно, без бернинди шиксез дә. Әгәр сөннәт гамәл икән, для нас нету иного выбора, чөнки Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм нас избрал инде. Әгәр дә без шулай яши алабыз икән, безнең белән менә бу намазларыбыз бер кашында автомат булмый. Безнең белән бер кашында бу уразаларыбыз икенче ураза шикелле, ягъни һәр вакытта ахыргы ураза шикелле була. Моңа безгә бер актыкы сүзем белән, үрнәк белән, һәммәбез белгән үрнәк белән тәмамлыйсыз килә. Без бөтенебез дә беләбез. Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһуның вакытындагы замандашы белән. Бер кеше мусульман кешесе белән яһуди арасында низак барлыкка, спор. Без әйттек бит, первое условие, чтобы мусульман булыр өчен, он должен выбрать для себя судьей пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. И вот яһуди белән шушы кеше арасында, когда возник спор, яһуди әйтә, еврей әйтә, пошли же к Мухаммаду. Он говорит, яһуди, пошли же к Мухаммаду, ведь он из числа самых праведных, и он примет для нас верное решение. Ты әйтә, юк ты, мусульманша әйтә, пойдемте к Каабу аль-Ашрабу. Он является амиром этой общины. Ягъни шушы яһудиларның ниләрендә булган Кааб Ашрабка әйтә, анда барабыз. Юк ты яһуди, анда барабыз. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм янына алып бара. Һәм Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм хаким булды. То есть первое условие было выполнено. Они избрали для себя судьей пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва сәлләм. Но чыкканнан соң
Теге кеше әйтте, я не согласен с решением, диде теге кешегә. Яни Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям принял решение, еврей прав, яхуди прав. Теге мусульман чыктылар, я не согласен, пойдем же другому, диде. Тогда теге яхуди әйтте, пошли Абу Бакру, диде. Абу Бакр является из числа самых праведных среди вас, диде. Бардылар Абу Бакр, һәм бөтенесен сөйләделәр, рассказали все про Абу Бакру, что случилось, и Абу Бакр сказал, нет слова после слова пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, син прав, то есть яхуди прав. После этого бу кешеләр чыктылар, и опять теге кеше әйтте, я не согласен с этим решением. Пошли же к другому, диделәр. Тогда бу ике кеше бардылар да Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху килделәр. Хәтерегездә булсын. Әйткәнемчә, первое условие было правильным, что Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям должен был стать среди них, между ними судьей. Второе условие, кальб должен был согласиться, йөрәк должен был согласиться с этим и принять. Но теге мусульман не согласился и пошел Абу Бакру, после этого Умар ибн Хаттаб. Умар ибн Хаттаб так сөйләшкәннән соң, и все знаем, что случилось. Он сказал, подождите, сейчас я приду. И на кредо, кылычны ала, шыгып башын шоп, шабада куя, сразу. Без слов, без задних мыслей, что сейчас придут племенные отношения, что Харкиля племя, что сейчас будет спрашивать, чтобы мусульман, что они, без слов. Шабада отошли. И после этого Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям киляда, что вот что случилось. И Джабраил, Аллах субхану ва тааля, Джабраил алейхи саллямны жибәреп, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямга Умар ибн Хаттабның дөрестлеге турында сөйләде, что он был прав. Нету слова после слова посланник Аллаха. Шуңа күрә бу вакытта без менә бу примерны сөйлибез Умар ибн Хаттабның нинди шундый көдрәтле һәм көчле һәм кырус әйбер булган. Әмма дә ләкин бу примерны безгә галимнәр аңлата, күрсәтә, какой же мягкость Умар аль-Фарук, мягкость дип әйтәләр. Ни өчен? Аллаһ без әйткәнчә теге аятта, разве не пришло время для смягчения сердец, дигәндә Аллаһ субхану ва тааля имеется в виду, то есть принятие решения Аллаха и его посланника. Йөрәкләрне җиңеләйтеп, йомшартып, ислам динен тулысы белән кабул итү. Килмәдеме сезнең вакыт йөрәкне йомшартып, ислам динен тулысы белән кабул итү һәм ислам дине белән ислам дине артыннан йөрү. Менә нәрсә турында ителә. И это пример не суровости, а пример мягкости сердца. Хәтта безгә килесе белән аңламасак та, аңлый алмасак та. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, башта чакырамын үземне, сезне чакырамын. Киләсе Рамазан айларына әзерләнергә. Рәҗәб айларын, Шагбан айларын дөрес итеп кулланырга, шушы булган ниғмәтләргә, Аллаһ Тәгалә биргән ниғмәтләргә шөкер кылырга, һәм дә үзебез өчен судья хаким итеп Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламны сайлап алырга, аның артыннан иярергә, аның сүннәт гамәлләрен, аның эшләрен, аның тышкы кыяфәтен, эчке кыяфәтен үзләребездә булырга, аның сүзеннән соң бүтән сүз юк. Bütün mizahlarda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizden için doğru söz. Hem indi bizge anın артынан şiksiz, без сомнений должны последовать за ним. Bir nini sıravsız. Çünkü iman, ol kabul итү, hem тулысы белән артыннан иярү. Иман это полностью подчинение и принятие. Менә ул зур нигъмәт. Менә ул Аллаһ Тәгалә зур булган безгә бүләге, иман бүләге.